Заказларны таратып чыгардым, кызлар, хәзер тиз генә күрсәтеп алам. Күп түгел, мөгаен, алдырмыйм беребезне дә. Менә балалар өчен шундый пена белән гель для душа. Исләре тәмле инде, күрсәткәнем дә бар күп тапкыр. Шулай ук посуда юа торган, савытлар юа торган безнең яратып кулланалар инде. Бу инде минем монда кеше заказлары гына, үземә юк. Барысы кешенеке. Һәм менә шушындый туш, тушның менә шундый матур хәләл тамгасы бар. Күрәсез микән инде? Хәләл тамгасы бар. Составы бик әйбәт, миңа бик ошый. Бу инде керфекләрне с эффектом нарощенной ресницы дигән инде ул. Керфекләрне күпертә, озынайта, бик шәп ошады миңа. Үзем алган бар. Шундый бер заказик дип инде зуррак дип әйтәйем инде булсын. Моны функциональный измельчитель заказ бирделәр. Бик уңайлы бу, күрсәткәнем бар инде видеоларында, хәтерләсәгез, без миңа бик ошаган иде бу. Хәзер мин үземнекен дә тавып чыгарам әле өйдәгесен. Помидорлар, менә шундый яшелчәләр тураганда бик әйбәт. Бу электрический да түгел. Менә басып барасыз, бик тиз турап бирә инде помидорларны да, әйберләрне дә, яшелчәләрне дә турарга, зелень тураганда да бик әйбәт. Әллә тавып чыгардым әле, кызлар, күрсәтер өчен. Мин YouTube каналында да төшерәм бит инде. Беләсез. Менә шундый өсте аның, кискеч.